Бер нисә көн айырма менән Туймазы һәм Кушнаренкова райондарында үлемесле авариялар теркәлде. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозган водительләрнең икеһе лә бәлиғ булмаган үсмер. Һаумыһыгыз, эфирдә интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Дәүләт автоинспекциясе айрым бурыстар буенча өлкән инспектор Ленар Земнуров. Һаумыһыгыз, Лен Шамилович. Ничек булай килеп сыга? Яй адагы үсмердәр руль артында үлемсле авариялар оештыра. Яйдың адагына тиклем өлгөрүп калайык дидәрме рульда йөреп? Әйтергә кирәк, монда очрак безнең анализ буенча, безнең статистика буенча кызганычка каршы кабатлана. Үткән елны август айында шундый ук һәлак булган дип әйтергә балалар белән бәйле юл авариялары теркәлгән иде. Хәтерегездә бит инде Дема районында, Уфа каласының бит инде һәм дә Кырмыскалы районында, бу ел инде менә Туймазы районы һәм дә Кушнаренкова районында шушындый очраклар теркәлде кызганычка каршы. Бере автомобиль менән бәйле, бере инде питбайк дип. Дөрес, беренче очракны күз алдында тотканда, бу инде Кушнаренко районы төнге сәгатьтә дип әйтергә кирәк инде 7 бала Лада Нива эчендә барган вакытта дип әйтгәндә юлдан чыгып китәләр һәм дә инде транспорт әйләнеп чыга. Шул сәбәптән анда утырган 14 яшьлек баланың гомере үзелде. 7 пассажир. 7 пассажир, уйлап карасаң, Лада Нива эчендә бу хәтле баланың булуы да үзенә дип әйтергә кирәк, аяныч ниндидер курку дип әйтергә барлыкка китерә. Руль артында утырган үсмер 16 яшьлек дип әйтергә кирәк бала. Соңыдан тикшерүләр вакытында аның руль артында исерек булып чыкканы да ачыкланды. Ул инде шушы 2 ел элек сатып алган Лада Нива, ул инде әти-әнисен сатып алган булып чыктылар. Шушы Лада Нивада ул йөргән һәм дә инде төнге вакытта шушы ата-анасы карамаган вакытта инде ул чыгып китә һәм дә шушындый менә кызганычка каршы юл фаҗигасына эләгә. Икенче очрак ул пассажирда түгел, яевлене. Дөрес, икенче очрак бу күптән түгел Туймазы районында булды бит инде. Ике авыл арасында дип әйтергә кирәк, төнге вакытта тагын бер тапкыр ике авыл арасында китеп барган 2-17 яшьлек һәм бер 13 яшьлек балага дип әйтгәндә 16 яшьлек үсмер питбайк белән барып бәрелә. Шул сәбәптән шушы үсмерләр арасында булган иң бәләкәйсе дип әйтгәндә төрле травмалар ала һәм һәлак була. Икесе инде бүгенге көндә дәваханага озатылдылар. Шуны әйтергә кирәк, руль артында 16 яшьлек бала, ул инде водитель таныклыгы юк. Бәрелгән вакытта ул үзенең ике тәгәрмәчле транспортын ташлап кача, аны берникадәр эзлиләр һәм шуннан соң табалар инде. Әлеге вакытта шушы ике юл авариясе буенча җинаять эше ачылды һәм дә инде әлеге вакытта шушы Уголовный кодекс буенча дип әйтергә кирәк, инде 151 статья буенча материаллар җыела. Бу материалларны җыйгач инде ата-анасына карата җинаять эше ачылачак. Бугас республикала үсмер балаларына транспорт сарайының аскысын тапшырган ата-әниләргә онда җаваплылык каралмый инде бит. Онда сорак булганы юк аны. Закон буенча бар ул андай норматив дип әйтергә кирәк бит инде. Әлеге вакытта безнең регионда практикага бик еш кермәгән, шуңа күрә әлеге вакытта инде аларны шушындый соңгы вакытта дип әйтик, авариялар саны күбәю буенча шушындый катгый рәвештә дип әйтергә кирәк инде. Нинди дә булса эш башкарырга кирәклеген аңлап торабыз һәм дә инде шулай булачак. Башка төбәкләрдә bunday сорак булганы бар, ата-әниләргә җаваплылык алынганы. Дөрес, менә җәй вакытында яздан җәйгә күчкәндә Иркутск дип әйтергә кирәк каласында бер ана кеше үзенең баласына туган көненә алып бирә шушындый питбайк. Ул инде шушы җәяүләрне йөргән вакытта, төнге вакытта җәяүле ике кызны бәрдерә, шуларның берсе һәлак була һәм дә инде анасына карата җинаять эше ачыла шул 151 статья буенча һәм дә инде шушы практика буенча дип әйтгәндә бөтен регионнарга да шундый таралачак, шундый җинаять эшләре.
Гомумән, Илнар Шамилович, нисек һуң балалар бит инде улар, үсмер булһын, 14-16 яшь булһын уларга, әмма улар әле балалар, рульга ултырудан нисек туктатырга һуң? Чөнки һуңгы вакытта бындай сорактар еш теркәлә. Бында ата-әсәләрнең җаваплылыгымы, балаларның үсмерләрнең җаваплылыгын арттыру кирәкме, әллә бөтен җәмгыятьнең җаваплылыгын искә төшерү кирәкме? Беренчедән инде без шушы җинаять эше белән бит инде менә әле катгый рәвештә законны үзгәртү белән дип әйтергә, ата-аналарга карата Каты закон кирәк. Каты закон кирәк, ата-аналарга карата нинди дә булса җаваплылык кирәк дип бит инде барабыз. Сату, шушы транспортны сатмаска дип тә бик күп инициативалар бүгенге көндә бит инде карала. Чөнки үсмерләр еш кына үзләре һатып ала, арзан гына. Дөрес, хәзер бит инде бөтен, әгәр дә ул магазиннан барып булмаса да, хәзер интернет доставкалар бар. Бу питбайк, мотоцикл яисә мопед буларак сатылмый, ул килә спорт инвентарь буларак. Ул мәсәлән нинди дә булса җигрү күнекмәләр өчен дип әйтергә кирәк, ниндидер тренажер булып килергә мөмкин, яисә инде ике тәгәрмәче нинди дә булса электрический двигатель белән дә хәтта булырга мөмкин шушы питбайк. Шуңа күрә бүгенге көндә шушындай катгый рәвештә законны куллану ата-аналарга карата бит инде алар белә торып, балаларының шушындай юлда йөрергә әзер булмаган дип әйтергә кирәк, хәлен күрә торып, аларга шушындай уенчык алып бирүләре, аларга шушындай кыйммәтле подарок ясаулары, бүләк ясаулары безнең өчен инде күреп торасыз аварияларның санында һәм дә инде ата-аналарның күз яшьләрендә дип әйтик. Менә соңгы вакытта да шушы авариялар санын без әле сезнең белән нинди авариядә нинди бала һәлак булганны сөйләп кенә торабыз. Күпмесе бүгенге көндә дәваханада ята, күпмесе бүгенге көндә тора алмыйча яталар. Кемнеңдер позвоночнигы, арка үзәге сынган, кемнеңдер аягы, кемдер кулы, кайберсе менә бүгенге көндә 1 сентябрьгә укырга бара алмый, аларга катгый рәвештә нинди дә булса лечениялар кирәк бит инде. Шуларның барысы да күз алдында тотарга кирәк һәм ата-аналарга барыбер дә үзләренең балаларының кайда бүгенге көндә булуларын исәпкә алырга кирәк. Берсе рәт кабатланыгыз, балалар төндә Йөрергә тиеш түгелләр. Монда әле олы кешегә роль артында нинди дә булса практика һәм опыты булган водительләр дә төнне дип әйтергә, нинди дә булса авырлык икеләнеп тора, авырлык күрәләр. Монда инде балалар аларның бернинди практикасы да, бернинди методик яктан дип әзер түгелләр, алар шушы юл кагыйдәләрен белмиләр. Шул ук вакытта аларның тиз йөрүсе килә һәм дә инде үзләрен күрсәтәсе киләләр. Менә шуны күреп торабыз инде, менә нәрсәгә китергән. Был аҙнала республика хөкүмәте ултырышында Ради Хабиров мәктәптәрҙең хәүефһеҙлегенә айырым иғтибар бирергә ҡушты. Шул иҫәптән мәктәп яны юлдарын тәртипкә килтерергә һәм уларның тейешле талаптарға яуап бирергә тейешлеген тикшерергә ҡушты. Һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр мәктәп эргәһендә үтәләр, йөрөйҙәр, моғайын тикшерәләр, рейдтар үткәрәләр. Без 2013 йылдан башлап шушы мәктәпләрне, балалар йортын дип әйтергә кирәк инде, тикшерү буенча комиссияда торабыз. Безнең һәрбер районда, һәрбер авылда булган шушы балалар укыган йортларны тикшерү алып барабыз. Бүгенге көндә алар барсы да тикшерелгән. Әйтергә кирәк, барыбер дә шушы тикшерелгән мәктәпләр арасында кайберсе җиренә җиткереп дип әйтик, әзер түгелләр. Мәсәлән, районнарда, авылларда кайдадыр юл билгеләре җитми, тизлекне арттырмаска, кайбер перекресткаларда мәсәлән светофор җитеп бетми, һәм дә инде кайда булса агач яфраклары белән, ботаклары белән мәсәлән юл билгесе мәсәлән капланган. Шуларның барысында актта күрсәтәбез һәм дә инде шуларны шушы администрацияләргә, балалар укыган йортның директорларына акт белән бирәбез. Аларны инде шушы җитешсезлекләрне үтәгәч кенә дип әйтергә кирәк, инде безнең балалар ничек дип менә хәүефсез рәвештә йөрүләрен дип әйтергә кирәк, кул куябыз. Был беренче мәсьәлә. Икенчедән, балалар велосипедта, әле генә телгә алган төрле спорт инвентарьда, я булмаса самокатта һәм башкаһында мәктәпкә бара башлайлар. Чөнки әле сентябрь елы, мөмкин һәмак. Без белеп торабыз бит инде, күрсәтергә тырышабыз. Үткән елны Иглин районында
bir авылда начальник ГАИ үзе барып дип әйтергә кирәк, эвакуатор белән мәктәп кырыннан 5-6 питбайкны эвакуаторга төяп алып китте һәм дә инде ата-аналарын шушы мәктәпкә чакырттылар. Әйтергә кирәк, мондай очраклар кызганычка каршы күп. Укытучылар күбесе белеп торалар моның турында. Кем электросамокат белән килә, кем велосипед белән килә, кемдер питбайк белән килә бит инде. Бүгенге көндә балалар йөртү буенча бит инде безнең проблемалар юк республикада. Һәрбер авылдан, һәрбер урамнан дип әйтергә кирәк, автобус алып китә. Аларны махсус рәвештә алып киләләр, апатып китәләр. Ата-аналарга аңларга кирәк, балалар мәктәпкә йөрсен өчен аларга питбайк алып бирергә тиеш түгелләр дип уйлыйм. Хәвефсезлек тәэсиратта үзебездән тора шулай. Дөрес. Тагы ла нинди рейдтар үткәрелә, нинди һөҗүмләр һәм бuna нинди хаталарга игътибар итәргә киңәш. Бүгенге көндә безнең юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе тарафыннан пассажир номер 1 дигән беренче пассажир дип әйтгәндә профилактик чаралар үткәрелә. Бу иң беренче чиратта транспортта балаларның дөрес итеп йөртүләре белән бәйле рейдлар үткәрелә. Шуннан соң руль артына утырма малай, не рули малай бит инде безнең бара. Бу безнең сентябрь азагына хәтле тиклем дип әйтергә кирәк, дәвам итәчәк. Октябрьдә дә эшләячәк без. Шуннан соң әлеге вакытта безнең шушы 1 сентябрьдән башлап бөтен экипажлар, бөтен шушы безнең хезмәткәрләр мәктәпләргә барачаклар, ата-аналар белән күрешәчәкләр. Шушындай махсус линейкаларда, класс сәгатьләрендә очрашып, балаларга юл кагыйдәләрен искә төшереп, аларга шушындай зурларга инде, мәсәлән, шушындай примерларны сөйләп китеп, аларга видео тасмалар күрсәтеп, ничек тә булса аларны шушындай юл кагыйдәләрен бозмаска дигән өндәү белән йөреп чыгачакбыз. Тәэсиратта без өлкәннәр үзебезгә күрсәтәбез балаларга шулай. Дөрес. Димәк, һәрберебез ошо кагыйдәләрдә үтәргә тиеш. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, юлдагыларга кәңәштәрдә Дәүләт автоинспекциясе өлкән инспекторы Ленар Зиннуров еткерде. Игътибарыгызга зур рәхмәт.